Сәлам дуслар, сезнең белән Фәридә. Һәр кеше үз гомерендә бер тапкыр гына булса да теш табибына баргандыр мөгаен. Һәм бүген без нәкъ шушы тема турында сөйләшербез. Теш табибына бару һәм анда барганда кулланыла торган сүзләрне, сүз тезмәләрне карап үтәрбез. Рәхим итеп, тыңлагыз. Тешегез борчыса, иң беренче чиратта докторга шалтыратып язылырга кирәк. Һәм алдан ук сөйләшеп язылу инглизчә make an appointment була. Тиешле вакыт килеп җиткәч, клиентларның кабул итә торган урынга барып, reception desk, регистрация үтәсез, check in. Бераз көтеп торырга булса, көтеп утыру җиренә җибәрәләр. Инглизчә ул waiting room дип атала. Тешне каратыр өчен махсус бүлмәләргә кертәләр, exam room. Аннары сезнең тешләрне теш табибы, dentist, тикшерә башлый. Ул вакытта аңа төрле сораулар һәм әгәр дә проблемаларыгыз булса, проблемаларыгызны аңлатырга мөмкинсез. Мәсәлән, минем тешем авырта. I have a toothache. Тешемдә куышлык, кариес яисә тишек бар. I have a cavity. Минем тешем кителгән. I have a chipped tooth. Һәм шуны да әйтергә кирәк. Бер теш турында сүз барса, tooth дибез. Әгәр дә күплек санда тешләр булса, ул вакытта teeth дип әйтәбез. Ә хәзер әйдәгез теш белән бәйле фигыльләрне карап үтик. Мәсәлән, clean фигыле чистартырга дип тәрҗемә ителә. I want to clean my teeth. Тешләремне чистартырга телим. Тештә куышлык булса, аны махсус җайланма белән тишеп, ул процесс drill дип атала. Тагын да ныграк шул куышлыкны ачалар һәм ул куышлыкка пломба куялар. Инглизчә filling дип атала. Гадәттә теш бозылган булса, аны чын булмаган теш белән каплап куялар. Әлеге тышлык төрле материаллардан, шул исәптән металлдан һәм фарфордан ясалырга мөмкин. Инглизчә ул cap яисә crown дип атала. Тешләрне турайтырга теләгән кеше брекетлар, braces куйдырта. Шулай ук тешләрне тигезләтер өчен пластик ортодонтик җайланмалар кулланалар. Һәм аларны брекетлар белән чагыштырганда салып йөртеп була. Инглизчә invisible braces яисә aligners дип атыйлар. Шуның белән дәрес тәмам, дуслар. Тешләрегезне саклагыз, бергә булыйк, бердәм булыйк. Сау булыгыз.